Мин инде иң беренче без башлап җибәрдек гуманитар ярдәмне ташырга. Нурлат егетләренә бүгенге көндә минем концерт автобусы 25 тапкыр барып кайтты Украинага. Тямаев төркеменнән, Тямаев концертыннан 6 миллионга якын акча китте. 6 Нива квадрокоптерлар һәм инде башка э, башка э, кирәк яракларны алабыз. Аллага шөкер. Бу мин мактанып әйтмим, бу акчаны миңа сез бирәсез. Сезгә зур рәхмәт. Хәзер, дуслар, инде егетләр турында күзалткач, әйдәгез, егетләргә багышлап үзебезнең җырны җырлыйбыз. Мин беләм, сезнең яктан да бик күп егетләр китте. Бик күп егетләр имгәнә, һәлак була, гомерләрен бирәләр. Рәхмәт әниләргә. Рәхмәт әниләргә. Шушындый герой балалар үстергән өчен. Рәхмәт әтиләргә, шундый герой балалар тәрбияләгән өчен. Рәхмәт хатыннарга. Ирләрен, ирләрен рухи көч белән җибәргәннәр өчен. Рәхмәт балаларга. Әтиләрен югалтканнан соң да бирешмиләр. Әлбәттә, күңелләренең югалтулар күп. Без бергә булганда гына, бергә булганда гына Безнең егетләр җиңүне яуларлар. Раббым бер Аллам, насыйп булсын икенче елга минем дустым Ришат шушындый концерт җыярга тагын. Насыйп булсын сезгә килергә. Только килгәндә сезгә матур хәбәрләр белән килергә насыйп булсын. Раббым бер Аллам, әмин, әмин, әмин. Кайсыгызның балалары, кайсыгызның ирләре, кайсыгызның әтиләре, якыннары, күршеләре, дуслары, туганнары бүгенге көндә илне яклый. Исән имин имгәнмичә кайтып, үзебезнең флагларны күтәреп, шушы концертыбызны солдатлар белән бергә карарга насыйп булсын. Раббым бер Аллам. Әмин. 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 Ә бу алкышлар, алкышлар солдат егетләргә. Ә хәзер барыбыз да Телефондагы фонарьларны кабызыйк әле. Кабызыйк. Без аны төшерербез. Иртәгә үк куярбыз сторисларга. Егетләргә җибәрербез. Егетләргә барыбыз да җибәрәчәкбез. Җибәрегез. Әйтегез егетләргә, без бергә сезнең белән егетләр ди. Кабыздык. Кабыздык фонарьларны. Кабыздык фонарьларны. Кабыздык утларны. Кабыздык утларны. Бу утлар безнең һәлак булган егетләр өчен. Бу утлар бүгенге көндә солдатлар гомерләрен биргән өчен. Бу утлар бүгенге көндә кайсы солдатлар бүгенге көндә илне яклый, аларның йөрәкләрендә гел ут янып торсын. Кабыздык, кабыздык. Без сүз бирдек. Егетләрне ташламаска. Без сүз бирдек. Ул юлларда адашмаска. Без ант иттек, кайнар уттан курыкмаска, бер кайчан да, бер кемне дә онытмаска. Без сүз бирдек, егетләрне калдырмаска, авырлыкта йөрәкләрен яндырмаска. Без сүз бирдек, югалтуны булдырмаска. Салкыннарда күңелләрен туңдырмаска. Без сүз бирдек! Сезнең хакта уйланырга, сезнең белән бер учакта гел янырга, һәрбер көннең, һәрбер хезмәт хакыннан да егетләргә ипи белән су алырга. Без сүз бирдек! Бу ярдәмне гел җыярга, безнең җырны, егет безне гел тыңнарга. Без сүз бирдек, халкым белән аягүрә бу гимнны торып басып бер җырларга. Киттек. Еламагыз! Горурланып басып торыгыз! Егетләр безнең белән! Иркәм кебек без. Җиһаннан нур алган, Нигезләрдә калган, Милләт өчен янган егет без. Авылда чыныккан, Килмәгән сыныктан, Тормыш арбасында егетебез. Дөньяны араткан, Үз илен яраткан, Яшим дип җаныткан егетебез. Үз йөзен саклаган, Ышаныч аклаган.